Birlikten konakka күчтәнешләр күтәреп килгән. Күчтәнешләрне алар җиләк-җимешләр алып барганнар, тәмтуннар алып барганнар. Без дә хәзерге вакытта күчтәнешкә җиләк-җимешләр, тәмтуннар алып барабыз. Хәзерге вакытта аны букет формасында ясау бик актуальләшеп китте. Мин аның өчен сезгә күрсәтеп китмәкче булам шушы букет ясауны. Моның өчен җимешләрне юып, киптерәбез һәм менә шундый таякчыкларга куябыз. Таякчыкларга куябыз. Коктан чәчәк ясыйбыз. Коктан чәчәк ясау өчен менә шундый кокны түгәрәкләп кисәбез. Түгәрәкләп кисәбез һәм аны роза чәчәге формасында ясыйбыз, төрәбез. Bunu juyup чыккан идем. Yok şurada yarıyor. Vay. Ana koktan şöyle kisəgiz, түгәрәкләп кисәгез. Аны төрле усулар белән ясарга була. Минем өчен иң җайлысы, иң кулайы шушы дип уйладым да. Кокны төбен кысыбрак барабыз, иң төп кок ябыша үзе бер-берсенә. Azırak şeyimde kuyabız. Askı yağın kesip tigizleyiniz. Hem şunu da toyakşıkka oturtağız. Hazır şu jimişlerden özümüz dilegence yasıyız buket. Buketka nindi jimiş alırga da bular, özümüz dilegen jimişini alasız indi. Şulay yasarga bakışırmı? Juyabız hem matrum kagaz bilen kırıp koyarız. Men bunda gapiruni bulmaz aldım indi. Buketlarını türlü zorlukta, onlar atlas bakımliyeti bilen beylep koyarız. Buketlarını türlü zorlukta yasarga mümkün. Hazır edip bize koyarız.